Selam, molaylar hem kızlar hem sizning әти әниләрегез. Siz her atna bir vaqtda televizor qabızıb muzikal qaymaq hit paradын qararga oturasız. Hem big dürüst işleysiz. Muzika ol hisler stenografisi degan ataqlı yazışı Lev Tolstoy. Şu muzikini biz sizge bulak itəriz. Jırlar, başqarışlar bilan tanıştırıb soңгы yanılıqları turunda xəbər jetkirəriz. Bu çağrılışda da jırçılar tradision rəvişdə 15 dana. Atların yanılığı Vinaris İlyegit. Мәхәббәт була ул үзенчә дип аталган җырга төшерелгән клипны музыкаль каймак хит парады кысаларында беренче күрүбез. Премьер клип 15-нче урыннан старт ала. Yaradan deyip eytib elən Əli məxəbədi bulmay Məxəbətu xıyanətgə Hiç qaşanda yol qoymay Məxəbətu hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da bulayken uzunşən Məxəbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də qartlıqda da bulayken uzunşən Məxəbət ol qışda tügün Onu tutup alırğan Şiyə tügün Ulum məxəbət Ezip alıp tatırğan Məxəbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də qartlıqda da bulayken uzunşən Məxəbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də qartlıqda da bulayken uzunşən Təvki məxəbət kenəu Bir qayşanda ıntılmay Salqın sular sibib genen Onu sündirib bulmay Məxəbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də qartlıqda da bulayken uzunşən Məxəbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də qartlıqda da bulayken uzunşən Məxəbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də qartlıqda da bulayken uzunşən Məxəbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də qartlıqda da bulayken uzunşən Yaşlıqdə də qartlıqda da bulayken uzunşən Bulayken uzunşən Bulayken uzunşən
Рамил Закиров үзе турында "Минем тормышым гаять кызыклы" дию белән генә шикләнми. Яңа гына эстрадада күренә башлауына карамастан, тәүге альбомын чыгарырга җыена. Башкаручы бөтен вакытын студиядә үткәрә дисәк тә буладыр. Рамил Закиров бар көчен һәм вакытын җыр язуга, репертуар туплауга сарыф итә. Шул ук вакытта яңа җырларына клип төшерергә дә өлгерә. Хәтерләсәгез, моннан 2 ай элек Рамил яңа клипта катнашыр өчен халык арасында кастинг игълан иткән иде. Актерлар табылган һәм "Эх, дәрт бар иде" клибында төшкән. Безгә бары карыйсы гына кала. Буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңга канчы шулай шаярырга көлөргә. Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Яшек дигән дәртебез, моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармоннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Рамил Әйметдинов "Мәхәббәтем" җырын кемгә багышлы икәнен беләсегез киләме? Исемен тәгаен гына әйтә алмасам да, егетнең йөрәген яулаучы кыз барлыгы билгеле булды. Шул хисләр минем җырларымда да урын алачак. Шунлыктан музыкаль композицияләрнең эчтәлеге тирәнәячәк дип белдерде безгә Рамил. Шул уйлар белән башкаручы бу көннәрдә яхшы билгеләренә сессиясын тамамлаган. Хәзер туган ягы Ульян каласына кайтып, гаиләсе белән рәхәтләнеп ял итәргә уйлый икән. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына. Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына. Мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелдә, гомергә шун ярату дигән саф хисне, җанымнан артык күрәм кадерлем, üzülüp süyem yaratам seni.
Sağnan erken Hallerimni sen bilsen iken Jırlarıma isimini Koşam kişen erten Suyunasını sina erken Öle gidem Saklay gönülden Gınar gönürgen Şın yarattu degen saf hisni Canımdan artık gören kaderlen Üzülüp süyüm yaratam seni Yaratam Regina Temirbulatova шоу-бизнес dünyasına kirip kine barışı yer jirçi. Яңа жырлар яздырып, концертларда чыгыш ясап, акырын гына тамашачы игътибарын яулап бара ул. Дәртле жырларны үз итүче кыз җәй башында тиз ритмлы яңа композиция яздырган. Кабатла дигән җыр Регинаның күңеленә шуның кадәр хуш килгәнме яисә вакыты җиткәнме, башкаручы тәүге клибын да төшерергә җөрьәт иткән. Төп героиня үзе булса, егет бик шибәр күз явын алырлык дип уртаклашты Regina Temirbulatova. Әлегә клипның бөтен нечкәлекләре дә билгеле түгел. Алдагы мәгълүматларга өстәп, кадрда мотоцикллар да булачак дип әйтте ул. Тиздән барысын да үзебез күрербез. Min seni şu kadar sağındım, min seni şu kadar yaratam. Yıldızlı tenlersin aytırsın, sen bulup ata bu şeygetan. Sen bir dayda, yıldızda, hıyalda, sen jirgenir bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratan, yoktur benim kibik sağıngan. Sen bir dayda, yıldızda, hıyalda, sen jirgenir bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratan, yoktur benim kibik sağıngan. Köklerden nur şaşıp yanında yürekке ot bulup kabındım. Min seni şu kadar sağındım, min seni şu kadar yarattım. Sen bir dayda, yıldızda, hıyalda, sen jirgenir bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratkan, yoktur benim kibik sağıngan. Sen bir dayda, yıldızda, hıyalda, sen jirgenir bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratkan, yoktur benim kibik sağıngan. Ruslan Keramedinov turmuş яшәге Эльмира Нагыймова белән җәйге ялда. Вакытларын авылда үткәрәләр алар. Зур иҗади эш алдыннан көч туплыйлар. Эш шунда. Тиздән Руслан белән Эльмира яңа концерт программасын әзерли башларга җыена икән. Хәзер яңа идеялар өстендә уйлап, тамашачыны нәрсә белән шаккатырырга дигән сорауга җавап эзлиләр. Бәлкем авыл һавасы белән илһамланып, грандиоз тамашалык сценарий да түзеп куярлар. Без аларга уңышлар теләп калыйк. Һәм сүзне гая хуҗасы Русланга тапшырыйк. Daimina seni yerleştirgen nasibiti büsüttiğin Yine de sinesiz yaşayım olmamı gerek Olma bir düğümlinin Sağınan da kovadı yanlarına Koydam sina torta kügelen Durmaşımını bir de bir yemelendirip Durgan seni bittin sizi bir gün
Музыкаль каймакка кергән җырчыларның эксклюзив яңалыклары, алдагы көннәргә планнары турында сөйләшә беренче унлыкка да килеп җиткәнбез. Монда халык тарафыннан критика белән кабул ителгән җырчы Ринат Гыйльфанов. Ринатның үзенчәлекле эчтәлеккә ия булган композицияларын, җырлау манерасын күпләр әле дә кабул итеп бетерә алмый. Ә инде бу төр музыкаль яңалыкны ошатканнар күрәсең. Ул бүген 10нчы урында. Күпмәтеннәр дәрәс төбен саклап, ай йолдызлар шагылып уйныйлар, пыяларда сөям дигән сүзен әрнеп елый тама, яшьләр юа хыял, хисләреңне син елама, hisler uynay tünge uta, tiksingine uyda tulgan gözler, taş yürekne azap zorluk bilen күрә алмыйм дигән язу бизи, тәрәзәңне син елама, ялгыз язгы төндә син елама, ялгыз язгы төндә. Шундый әйтем бар. Җырын тыңлап каршы алалар, клипын карап озаталар. Клипның сыйфатыннан тамашачы синең иҗатыңны бәяли. Хәзер клипны һәркем төшерә, ә яхшы клипны бары тик үз эшенең осталары гына. Иҗатыңны теләсә кемгә ышанма, сыйфатка өстенлек бир. TMTV Production'ны сайла. Татар шоу-бизнесының әйдәп баручы командасы сиңа менә дигән клип төшерергә риза. Тамашачыны үзеңә гашыйк ит. Бары тик профессионаллар белән эшлә. TMTV Production'ны сайла. Син бит җырчы, син бит йолдыз. Җырчы Иркәнең күптәннән безне яңа клиплар белән куандырганы юк. Бу җәйдә ситуация үзгәрәчәк. Иркә яңа музыкаль композициясенә клип төшерү эшләрен планлаштырып йөри. Иң элек шуны әйтергә кирәк, яшьләр стилендә иҗат ителгән Сандугачым җыры Иркәгә беренче тыңлауда ук ошаган. Клип төшерү идеясе да шунда ук туган. Клипта Иркә яшь кызлар стилендә экстравагант образда булачак. Җырчы турында бу яңадан элекеге образына кайтты дип уйламагыз. Иркә шул рәвешле соңгы елларда аннан аз гына чикләшкән яшь аудиторияны кире җәлеп итмәкче була. Тиз ритмлы җырга төшерелгән клипта бары 2 кеше. Иркә үзе һәм аның улы кызы Айсылу булыр дип көтелә. Музыкаль экспериментны Иркә аны нәкъ шулай дип атый, тиздән үз күзләребез белән күрә алырбыз. Кыр кызларына ияреп, кире кайт яннарыңа. Назыгы мәхрүм ялгыз җаным килмерә назларыңа. Ак сусадым назларыңа, суга сусаган гелдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы белүче синдәй. Кишен ятсам, иртән торсам, син генә уйларымда. Җаным диеп иртә идең, күтәреп кулларыңа. Ак сусадым назларыңа, суга саган гелдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы белүче син.
Kullar kaya. Менә шулай. Хәзер бибез. Женяйда татарча бибез, татарча киттек. Иркәдән без алдагы җырчыга Азалия Зиннәткә күчәрбез. Ошадыр хатлар җырын башкаручы Азалия бу атнада 8нче урында. Блондинка үзенең планнарын аеруча шәхси тормышы белән бик теләп уртаклашучылар рәтеннән түгел. Киресенчә, җырчы тормышына туман пәрдәсе кырырга бик ярата. Бу стратегияны бозмый калып, Азалия Зиннәт турында озаклап сөйләп тормыйбыз, туп-туры клибын карауга күчәбез. Sağınan çağımda hatlarını alam Qabat-qabat tuqıb yuvanam Ayrılı sağışın biraz basıp dırsın Janjılısı bir iki xatından Yürekten yürekka küpürleti zille Anlatıla yürek aralar Alışı sağatın yakın edip düzüle Ufuklarına ışadır hatlar Yürekten yürekka küpürleti zille Anlatıla yürek aralar Alışı sağatın yakın edip düzüle Ufuklarına ışadır hatlar Hat yazıp jiberim Aklı şişkan jirye Jiberimde kütem cevaplar Sinde yüreğimle mehabbet haberim Kütesinle sanap minutlar Yürekten yürekke küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Avuşı sağatın yakın edip düzüle Ufuklarına ışadır hatlar Жетінші позицияда бүгін барысы да Құдай қолында жыры белән Айрат Сафин. Айрат яз айларында үз-үзенә каникуллар ясап, ял итеп алган иде. Хәзер бар энергия талантын иҗат юлына җибәрә. Җырчы тормышында нинди музыкаль премьера, яңалык, үзгәрешләр барлыгын үз күзләребез белән бик тиздән күреп ишетә алырбыз. Алдагы минутларда инде барыбызга да таныш җырын тыңлыйк. Барысы да Құдай қолында. Turmuşta barda Kuday kulunda Mümkün tügül onun yazganın uzırgan Yaşavımda tigiz Soğuşlatlıkta Həmin rəhmətlimin mının barısına Barsı da Kuday kulunda Yaşav dünyada Dost tuğanlar yanda bulganda Usul nazlı jiller Jilkelerge koksa Jingil yeneşede yakınların bulsa Kişini kıyajı batıp Tonda kalıksa Demek durmuş nişek gerek şulay bara Barsı da Kuday kulunda Samimisin sine sığılma Gönüllü bit yaşav dünyada Dost tuğanlar yanda bulganda Barsı da Kuday kulunda Samimisin sine sığılma Yaşav dünyada Dost tuğanlar yanda bulganda Дамирдан кайчан сорама, ул гел кызлар турында сөйли. Я Дамирга шит төбәктән димче әбиләр шалтыратып берәр шибәркәй белән танышырга тәкъдим итәләр, я кызлар үзләре үк
tağılıp yürüyorlar. Mena kalsa bu işrakta en elek icad sferası turunda uylarga gerek. Damir'nin kişi huzuruna çıkan elige birden bir jırı sağınamın. Situasının nindiyerek ikenin muğayın Damir üzigine ağlay başlagandır. Çünkü bir tizden şunday kınsıval stilde jır yazdırtaşakmın dip uaq deyta ol. Damir sözünde turup tez arada yana jır işite alırız mı? Ул популярlaşıp gitir mi? Muzikal koymakka elegir mi? Sıravlar elege bir küp. Cevapların sonra üzeriz tabırsız. Hislerime yalıttın sağlım, ne kuruladım qarashimni yılmayırğa sebep tabın, suyundirdin sen tonqashin kütmaganda akış gibi ütüp girdin canıma uylarımni esir ettin ko'nglim sen aşkına sağınaman tam yıldızım sensiz kalamam yıldızım unutulam yanlarında devam bir şu canlarıma kanatlanır ışık baran sensiz bəxitimni tapmam qarangıdan yaktı izim menden sina yollar salgan alday almam sandık aşın ko'nglimda yol açtım izim seni qiyg'ash qoshim yılmaydın da menden kaçtın sağınaman tam yıldızım sensiz kalamam yıldızım unutulam yanlarında devam bir şu canlarıma sağınaman tam yıldızım sensiz kalamam yıldızım unutulam yanlarında devam bir şu canlarıma. Şeşke saban toylar bütü bilen dekret yalına da gitti. Avgust ortalarında aileleri tevgi sabı bilen toplanır deyip kötüle. Bala tabi vakitte yakınlaşkan sayın şeşkenin işleri de arta. Bala urunun ezirlep gerek yaraklarını alıp gibitlerde yürüyüp. Yaş eniler için kurslarga da yazılırga planlaştıra. Tuaşak bala için isimler de uylap koyganlar. Turmuş iptaşı malay tilese şeşke üzü kız alıp kaytırga tili iken. Jırşı turundagı kıysаны tınlaga şeşke aile turmuşuna baş ayağı bilen şuma iken deyip uylamağız. Яңа сезоннан, сентябрь ayından siz onu яңа jırların işitip konsertlarda çıkışın күрә алачаксыз. Болашақтан ишік алдында үсәйді аққайын Қабат қайттың yıllar өткәш Юқ негізім юқ қайын Тамшы яшьләрің Қайыным сен ишеләдің Тәніңә яра салғанда Неге мені дәшмәдің Соқмақларға үлән өскен Йорт тирәсе бушаған Кімдер кискен қайынымны Шаулауыннан тоқтаған Тамшы яшьләрің Қайыным сен ишеләдің Тәніңә яра салғанда Неге мені дәшмәдің
Кыю кызлар төркеме солисткалары Ленара һәм Рузилә бүген 4нче урын ияләре. Балан җырын башкаручы Тандем Татарстан район авылларында, Краснодар, Рязань шәһәрләрендә Сабан туйда чыгыш ясаган. Әлегә соңгы нукталары Көньяк Себердә урнашкан Чита шәһәре. Башкаручылар файдалы һәм күңелле эшне аралаштыра алган. Биредә уздырылган Сабан туйда җырлаудан тыш, Ленара һәм Рузилә параллель рәвештә шәһәрнең күренекле урыннары белән танышып, сәяхәт кылырга да өлгергән. Без дә музыкаль каймак буенча атлавыбызны дәвам итеп, алдагы җырга тукталыйк. Балачакта яратында үсәндер иде балам. Күзләре җиткән саен шушы баланы искә алам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше диян улыннан балам кабам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше диян улыннан балам кабам. Күзләре җиткәч, тәлгәш, кызарып пешкән балам. Хатирәләре булып балам, балачак ярында калган. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше диян улыннан балам кабам. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше диян улыннан балам кабам. Гөлназ Халикова музыкаль каймак хит парадының алдыңгы урыннарыннан төшми. Бу атнада сез аны 3нче позицияга күтәрдегез. Гөлназ ел сайын гаиләсе белән чит илгә ял итәргә баручылар рәтендә. Бу ел ул Рәсәйдән читкә чыкмый гына Кырымның Кара диңгезендә коенып, кумлыгында кызынырга уйлап тора. Гөлназның кайчан ял итәсе әлегә билгесез булса, өр-яңа клибының кайчан чыгасы инде билгеле. Ул тулаем төшерелеп беткән, монтажланган һәм бик тиздән без аны үзебез дә күрербез. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар. Назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Мин теләдем сине очратырга, мин теләдем сине күрергә. Теләгәннәр чын аша икән, мин телимен сине сөяргә. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Икенче позицияда музыкаль тандем Ләйсән Гыймаева һәм Булат Байрамов. Икесе дә бу җәйдә рәхәтләнеп ял итә. Әйтергә кирәк, Булат Татар радиосының Уян Татар 700 агентлары командасы белән ай ярымлык отпускыга китте. Шушы ай ярым аларның урыннарын җәйге Уян Татар программасы алыштырачак. Тыңларга онытмагыз. Пар җылы сезонны башка уздырырга җыенмый.
Планнарымда соңгы мәртәбә гашык булдым музыкаль композициясенә төсле матур клип төшерү. Клипның сюжеты кайда төшереләчәге әлегә билгеле түгел. Шуңа бу теманы читкәрәк куеп торыйк та көз аена күчик. 2016 елның ноябрендә Булат Бәйрәмов һәм Ләйсән Гыймаева зурлап концерт куярга әзерләнәләр. Сөюнең нурласын, татлысын, жылысын, тик синең куйныңда татыдым. Тормышым түгәрәк, мин анда күбәләк, син чәчкәм гөлемнең алтыны. Барым син, гомерлек ярым син, табылган зиннәтле табышым. Язларым булгансың, назы булып тулгансың, син минем сөюле язмышым. Сагыштан арынан ышыгым әйірмә буранда. Янадыр ялдыра, көннән көн яктырак, мәхәббәт йылдызым син барган. Хит-парадның җиңүчесенә дә килеп төртелдек. Бу атнаның төп лидеры Ленар Яшин. Ленар бу җәйне Арча педагогик колледжының музыка факультетын тәмамлады. 5нче курс студенты диплом эшен яхшы гына яклаган, фортепиано буенча дәүләт имтиханнарын уңышлы гына биреп чыгып котылган. Ниндидер кысаларга керергә яратмаган, үз дөньясында яшәргә өйрәнгән Ленарны хәзер ирекле йөзү көтә. Хәзер башкаручы үзенә көннәр буе студиясендә иҗат итәргә, яңа җырлар яздырырга, репертуарны арттырырга дигән максат куйган. Язмышыма рәхмәт укыйм, очратканга сине юлымда. Бәхетемне читтән эзләмәдем, ул бит минем кулымда. Рәхмәтлемен сиңа, сиңа, сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә, китә, китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа, сиңа, сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә, китә, китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Бәхетлемен синең янда, елмаюлы җавап тыйганга. Ушка сыяр койнар йөрәгеңә, күпме караш назлап сыйганга. Рәхмәтлемен сиңа, сиңа, сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә, китә, китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа, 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 сиңа. Бу атнада сезгә тапшырыласы мәгълүмат порциясе шушы иде. Һәрвакыт безнең белән бер компаниядә булучылар, килеп кушылучылар һәм безнең белән бергә калучылар, шулай эшләүегезне дәвам итегез. Әмин Айваз Сабиров сезнең белән шушы урында сау булашам. Пока.